bu tipografiyada naborщикның төп эш урыны. Менә монда һәрбер әйтик ящикта хәрефләр, алар бөтенесе дә размерлар белән кигелгән столна инде. Һәм наборщик шуннан һәрбер хәрефне аерым-аерым җыеп, ул инде кайда машинка сыман, машинканы беләбез бит кайда икән, күзне йомып җыябыз, ул да кайдан нәрсә инде кассада ничәнче шрифт ятканын белә һәм ала да шулай итеп җыя. Менә мин монда җыярга тырышып карадым, Гаспринский дип әйме. Әле мин Г хәрефен тапмадым. Монда төрлесе буталып беткән. Гаспринский хәрефләр бу якка карап тормый, теге якка карап җыясың. Чөнки басканда ул шулай кирәк. Ничек итеп текстны менә монда һәрбер хәреф аерым-аерым. Хәзер хата китсә нәрсә эшләргә? Bütün tekstler şöyle җыела, менә бу листка җыела. Хата китсә, наборщикның кулында без була, шило. Ул шушы шило белән шулай итеп чик-чик кына итеп хәрефләрне править итә, кирәкмәгән хәрефне монда сала, кирәк итә. Моны оттиск алалар. Кыягасы белән итеп инде. Менә бу печатный станок инде. И печатный станокка соңыннан гына бара. Оттиск алалар, тагын җибәрәләр редакциягә. Редакциядә тагын укыйлар. Әле анда икенче каткара хаталар кала. Тагын шулай итеп монда шило инде. Шило белән шулай итеп. Чөнки аны белән чыгарырга җайлы. Шулай итеп. Һәм инде ялгыш менә бу җыелган наборны шешәсен икән инде наборщикның эше харап. Чөнки яңа баштан җыярга кирәк. Плакатлар ясаганда, элек бит инде плакатлар заманы. Андый хезмәтләр юк иде. Менә шундый зур хәрефләр белән җыялар иде. Менә бу инде 36 гына да түгел, бу инде ничәле? 60-лы, ничәле булды микән инде? Бик зур хәрефләр инде. Менә монда карагыз, менә монда Г хәрефе юк ди инде. Менә Гаспринский наборщик текстны, газета текстын булай үзенә карап торганны укымый, киресенчә теге якка карап торган текстны укый һәм ул аны бик җайлы итеп, шулай итеп укый. Мин үзем дә бик җайлы укыйдыр инде. Гәрчә мин наборщик түгел, мин эшләдем наборщиклар белән, теге выпускающий редактор булдым. Менә шундый. Рахмат. Һәрбер текстны берәмтекләп җыялар. Менә газетадагы бөтен текстлар, шуңа күрә ул текстлар менә бүгенге көндә без бит 8-8 белән дә җыябыз, межстрочныйларны да бит калдырмыйбыз. Җыярга да кыен булган. Шуның өчен аны межстрочныйлар да бик иркен салынган һәм хәрефләр дә зурлар. Менә монда инде без күрәбез, наверное, булар инде барна пока тик яткан. Монда латин хәрефләре дә очрыймы? Латинны күрмәдем әле мин. Монда более современный. Менә клишелар күрмим әле мин. Монда клишелар да булырга тиеш. Менә була бит аны рәсемнәр, әйме? Даими куллана торган. Ниндидер эмблемалар. Алар типографияда ул була инде, постоянно була, чөнки шуны куеп җибәрәләр алар. Монда мин менә бу клише дип атала. Клише менә Ленинның клишесе. Танысызмы? Ул менә бу әйтеп куялар инде, Гаспринский түгел, Ленин монда. И шунда кыягыз белән бу әйткәч инде ул басыла. Ул тоже теге якка карап тора инде. Тагын нәрсә бар икән? Карыйгы Гаспринскийдан тыш. Гаспринский очрамыймы? Гаспринский юк, монда бу чөнки. Менә булары, менә бу пробел. Менә сиңа бер пробел кирәкме, ике пробел. Әгәр дә текстың бәләкәйрәк булса, икешәрне тыгасың инде. Өчәрне тыгасың. Урынына тутырырга кирәк. Ну, бу хәтле ямсыз була инде ул. Аның шама белән шусы әйбәт. Кайтаган. Менә пробел киңрәк пробел булса. Бусы инде 1,5, бусы 1.
Шул, пока мында клишалар күрмим. Әзер клишалар күрмим. Нәрсәдер булганмы? Пока күрмим. Хәзер эзләп карыйм. Рөхсәт итсәләр, әзрәк. Әле берсе юк. Benim de Mevlerim тоже. Hepsi o sakalı kalmadı mı? Матуррак шрифтлар сөйлөөлөрүн типографияда эшлей турган печатниклар алар билелер. Кайсы хариф матуррак, кайсы хариф не совсем матур инде, бик матур булмаган харифлер да бар. Менә булар кийин харифлер инде. Агар да синең текстың этик Для заголовки, да? заголовкның сүзе бик бер генә сүздән или ике генә сүздән тора икән, ул инде киңрәк шрифт куя, менә киңрәк. Например, Mənəm nə bilə söylə bəlkə. сорау белгесе дә бар. Ул тоже менә итеп куела инде. Менә бу аппаратның бу өлеше нәрсә өчен? Монда Ике яклы. Монда мөгаен алар клишалар куйганнардыр. Чөнки кассаны бутарга ярамый. Касса ул печатный машина кебек. Һәр хариф үз урында тора. Чөнки наборщик ул карап та тормый, кайда сразу куя бара. Монда инде более крупный харифлар, зуррак харифлар, текстовой харифлар түгел, булар заголовок харифлары. Ә бу төшеп китсә харап инде.